Урман хуҗалыгы һәм анда эшләүчеләр турында сөйли башлаганча, аның музеена кирип, учреждениянең үткәнен һәм бүгенгесен яктырткан тарихына күз салу кирәктер. Башка музейларда үзенчәлекле булуы белән аерылып тора. Биредә урманчыларга гына хас эш кораллары куелган. Гаиләләр династиясен яктырткан стендлар ясалган. 1000 артык экспонат урын алган музейда. Почет китабы 5. Шуның иң беренчесе 1946 елда башланган. Биредә иң яхшы эшләүчеләрнең фотосурәтләре урнаштырылган. Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасының атказанга урманчыларының фотосурәтләре һәм аларның эшчәнлеге яктыртылган стендлар игътибарны җәлеп итә. Урмандагы яшеллекне кимерүче күбәләкләр белән танышып була монда. Безнең музей ачылды 2011 елына. Аның инициаторы иде бездә элек эшләгән руководитель Махмутов Рамил Мухамедович, һәм дә инде бүгенге көндә һәрбер булган руководитель, бүгенге көндәге руководителебез Галиев Рустам Салимович та бик зур әһәмият бирә бу музейның булуына. Мәктәп яшендәге балаларны урманны яратырга өйрәтүне дә үз бурычы итеп саный Нурлат урманчылыгы. Шәһәрнең 3нче мәктәбе һәм Нурлат гимназиясе укучылары белән тыгыз элемтәдә. ГКУ Нурлатское лесничество занимается. Нурлат урманчылыгы дәүләт учреждениесе башлыча күзәтү эшчәнлеге белән шөгыльләнә. Ул урман закончалыгы үтәлсен өчен оештырылган. Рациональ рәвештә урманны саклау бары тик рөхсәт ителгән. Яше буенча туры килгән кишәрлекләр генә киселсен. Моннан соң урман яңадан үстерелсен. Я табигый юл, я булмаса ясалма юл белән, ягъни үзебез үсентеләрне үстерү юлы белән торгызылсын өчен. Шулай ук без урман кишәрлекләрен арендага бирү белән шөгыльләнәбез. Ул геологик тикшерү өчен бирелә. Шулай ук авыл хуҗалыгы, урман әзерләү өчен. Халыкка хезмәт күрсәтүнең тагын бер төре йортлар төзү, я булмаса ремонтлау һәм башка кулланыштагы өчен урманны кисәргә рөхсәт бирү белән шөгыльләнәбез. Предоставляем услуги населению в виде предоставления лесных участков для строительства дома, для ремонта надворных построек. Бүгенге көндә Нурлат урманчылыгы учреждениесендә 43 кеше эшли, уртача яшьләре 40тан артык. Алмашка яшьләр күп килә. Рафис Самигуллинның биредә эшли башлауына 1 ел. Яшь кадр үз эшен яратып өлгергән. Вначале были трудности, но благодаря Алдан авырлыклар булды, әмма хезмәттәшләрем ярдәме белән уңышлы үттем сынауны. Хәзер бик ошый эшем, урманда эшләргә яратам. Киләчәктә хезмәтемне дәвам итәчәкмен. Әнәс Сангатуллинның учреждениедә эшли башлауына 4 ел, урманчы булып китүенә табигатьне яратуы сәбәпче. Мин Чаллыда, КФУда охрана природной среды и ресурсосбережения дигән специальностьны тәмамладым. Һәм шуннан соң сайладым урман хуҗалыгына эшкә килергә. Ташлап китергә дигән уйларым юк, бик тәэши эшләргә. Хәзер 4 ел буена инде үземнең министерстводан һәм Нурлат урманчылыгыннан куелган вазифаларны барсында 100% итеп тегәлләп эшләп барабыз. Табигать кичәгендә эшләй, шул үзебезнең утырткан урманнарны карау, шунда эшләй бик тә күңелгә рәхәт. Нурлат районында урманнар 42% мәйданны били. Бу республикада иң зур күрсәткеч. Нурлат урманчылыгы Нурлат һәм Аксубай районнары буенча 88 меңнән артык гектардагы урманны янгыннардан, законсыз рәвештә кисүдән һәм законнарны бозып зыян китерүдән саклый һәм яклый. Урта һәм кече бизнесны үстерүдә саллы өлеш кертә. Соңгы 2 елда без урта һәм кече бизнесны үстерү максатында урман кишәрлекләрен аукционга кую, сату кебек хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнәбез. Арендаторлар белән 25тән артык килешүләр төзелде. Бу геологик өйрәнүләр максатында авыл хуҗалыгы өчен 19 килешү, үз ихтыяҗлары өчен агач хәзерләү буенча 110 килешүләр төзелде. 110 договоров. Учреждение карамагына 6 участок урманчылыгы керә. Тимерлек участок урманчылыгы урманчысы Петр Блиновның гомуми стажы 30 ел. Биредә 33 метрлы янгын күзәтү вышкасы урнаштырылган. Шунысы сөендерә, соңгы 10 елда Нурлат урманчылыгында янгыннар чыкмаган. Үз вакытында башкарылган профилактик чаралар нәтиҗәсе бу. Тимерликовское лесничество занимаемся мы охраной из-за
Темирлек участок урманчылыгында урманны саклау һәм яклау белән шөгыльләнәбез. Янгын вышкасын ни өчен безгә куйдылар? Чөнки биредә иң бөек нокта. Тирә-як бик әйбәт күренә. Янгынны кисәтү өчен әйбәт урын. Бездә ирекле дружина отряды бар. Янгын була калса, шунда ук чыгып китәргә әзербез. Мы их собираем. Нурлат урманчылыгы учреждениесендә династияләре белән эшләүчеләр шактый. Шуларның берсе Сафиуллиннар гаиләсе. Бабасы, әтисе, әнисенең эшләгән елларын бергә җыйганда гомуми стажлары 100 елга җыела. Наилә Сафиуллина ир-ат урманчылар арасында бердән-бер хатын-кыз. У меня 16 938 гектар. Минем мамык участок урманчылыгында 16938 гектар мәйдан исәпләнә. Кечкенәдән үк табигатьне яраттым, булышырга йөри идем. Әти әнигә питомникта үсентеләрне казырга, утыртырга ярдәм итә идем. Шуннан соң мәктәпне тәмамлагач урманчы булырга укыдым. Шуннан бирле урман хуҗалыгында эшлим. Иң мөһиме үз эшеңне белергә, дөрес итеп башкарырга, планны үз вакытында үтәргә кирәк. Сделать все правильно нужно. Соңгы елларда урманчылыкта урманнарны яңарту максатында елка, нәкъ менә шулай дип атала да ул. Кедр, карагач агачын утыртканнар. Алдан 3 ел питомникта үстереп, аны урман җиренә күчерәләр. Үсеш чорында рәт араларын эшкәртеп торырга кирәк. Бик акрын үсәләр, гел карап торуда кирәк. Мамык участогында 1 гектардан артык мәйданда утыртылган елкалар сезонга 60 см үскән. Быелгы яңгырлар ярдәм иткән. Особенно внимание обращаем при посадке лепса. Бигрәк тә урман утыртканда яңа культураларга игътибар итәбез. Карагач, кедр үсентеләренә. Үткән ел карагачны 10 гектарда, 2005 елда кедрны 5 гектарда утырттык. 10 гектар. Урманны карап саклап туру җиңелләрдән түгел, яшел байлыгыбызны урманчылар гына түгел, һәр кемгә үзеннән соң чиста калдыру, ут күз белән сак булу кирәк. Монысы уртак бурычыбыз.